Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. 23 июнь иртәсендә сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне тели. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. Бүген Халыкара Олимпия уеннары көне. 1894 елның 23 июнендә Парижда узган Халыкара атлетлар конгрессында Олимпия энтузиасты барон Пьер де Куберте Олимпия уеннарын торгызу турында доклад белән чыгыш ясый. Биредә ул Олимпия уеннарын оештыруның төп юнәлешләрен билгели. 1868 елның 23 июнендә бастыру машинасына патент алына. Беренче машина өстәл зурлыгында була. Машинистлар бастырылган эшләрен хәтта карый да алмаганнар, чөнки кагаз машина эченә яшелгән була. 1964 елның 23 июнендә дөньяда зур танылу тапкан холлы-хоп гимнастика кыршавы патентлана. Уйлап табучылар Артур Мерлин белән Ричард Мэр беренче сынауларны мәктәптә уздырырга булалар. Кыршауны иң әйбәт әйләндерүче балаларга бүләкләр тапшыралар. Татар эстрадасында хит язу формуласын шишкән автор башкаручылар бар. Алар арасында Гүзәлия исеме һәркемгә таныш. Чуашстан Республикасының Батыр районы Татар Сугыты авылы кызы Гүзәлия композитор, җырчы, продюсер, оештыручы. Гомеренең 25 елы Мәскәү белән бәйле. Үзенең туган көнендә ул башкалабыз Казанда зур концерт куйды. Тамашаны хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина да күреп кайтты. Үзенең туган көнен җырчы Гүзәлия күптән шулай дуслары белән каршы алырга ниятләгән була. Ниһаять, хыялы чынга аша. Бәйрәм кичәсендә җырлау өчен махсус операциядән Артур Хасановның кайталуы аеруча үзенчәлекле. Кешегә җыр кирәк. Ул кешене рухын җыр канатланды, рухын җыр күтәрә. Шуңа күрә ансыз яшәп булмый бит инде иҗатсыз. Соңгы елларда бик күп җырлар язылды төрле артистларга. Үзем башкаруында да, безнең дуэтлар башкаруда яңа җырлар, аларны да бит инде ничектер күрсәтәсе килә. Мин халыкка сюрприз ясасым килде. Фирус Хагиров белән дуэт башкаручы Артур Хасанов. Мин аны кайтардым шушы концертка. Сәхнәдәш дуслары барысы да терәк һәм кирәк аңа. Соңгы арада Артур Минхаҗев һәм Гүзәлия дуэты да популяр. Без бүген аны белән дуэт җырлыйбыз. Бер генә түгел, 3 җырны. Гүзәлия белән без бик күптән таныш инде 2010 елдан без аның белән Мәскәүдә танышкан идек. Инде мин Мәскәүдә берничә ел яшәп алдым. Шул вакытта Гүзәлия белән танышып, эшләп киттек без инде аның белән коллегалар гына түгел, инде шундый якын дуслар да һәм шулай бер-беребезгә ярдәм итеп, бергә эшләп, дус булып яшибез. Кичәнең сценарий авторы һәм алып баручылар Әбрик Хабриев белән Марсель Махмутов. Концертта халкыбызның бик күп танылган җырчылары Филүс Кахиров, Марат Яруллин, Раяз Фасыхов, Сирина Зәйнетдинова һәм Әнвәр Нургалиев катнашты. Мәскәүдән Хаким Динара Рәхимова кайткан. Концертта гына түгел, минем тормышымда да зур роль уйнаган кеше бит инде ул Гүзәлия. Аңа озын гомерле булсын. Аның иҗады бер кашан да саякмасын. Бөтен нәрсә алда булачак, Алла берсе. Иң мөһиме, Гүзәлиянең үз тамашачысы бар. Халык ярата аны. Без олыларга да күңелгә ятышлы шундый матур җырлар яза. Кемнәр безгә әле генә килеп кушылды, сезгә хәерле көн теләп тапшырыбызны дәвам итәбез һәм җырларга яратучыларны телевизор экраннары каршысына якынрак чакырабыз. Әлфия Авзалова исемендәге 3нче Халыкара фестиваль конкурста катнашу өчен гаризалар тапшыруның соңгы көннәре. Кемнәр өлгермәде, игътибар белән тыңлагыз. Студиябыз кунагы җырчы Әлфия Авзалованың иҗатын саклау һәм үстерү фонды президенты Зөлфия Нигъмәтҗанова Авзалова бүген бездә кунакта. Исәмсез, апа? Хәерле көннәр, хәлләрегез ничек? Безнеке бик яхшы, сезнеке ничек? Бик күтәренке минем настроение дигән әйбер. Бик яхшы, менә шулай күтәренке рухта башларга кирәк. Һәр иртәне бик дөрес эшлисез. Менә сездән алып, без дә шулай күтәренке кәеф алабыз, Зөлфия апа. Аллага шөкер. Менә тапшыруга әзерләнгән вакытта карап утырдым әле. Чынлап та, әгәр дә инде шушы фестиваль конкурсының тарихына күз салсак, никадәр матур чыгышлар, барысы шундый аһәңле тавышлар, әйеме? Бу чынлап та менә Әлфия апабызның иҗатын
саклаучылар бит алар, әйме? Дөрес әйтәсез. Чөнки без сакламасак, ул бит традиция дигән әйбер. Аны обязательно сакларга. Иң мөһиме шул инде. Шушы бәйгеләр, фестиваль, конкурслар минемчә ул бик кирәкле әйбер. Балалар өчен, яшьләр өчен, безнең теге ничек әйтәм, поколениягә, икенче поколениягә тапшыру өчен. Буыннан буынга тапшыру дип әйтәбез инде. Тапшырырга кирәк. Шуңа күрә минемчә яхшы эш. Бик яхшы эш, бик изге гамәл. Чынлап та менә бу безнең мәдәни мирасыбызны саклау. Һәм мондый эшләр күбрәк булса, менә әйдәгез әле теге күп сөйлибез инде дөрестән дә, ләкин аны менә үз күзебез белән тагын бер тапкыр карап алсак, тагын да яхшырак булыр. Шуңа күрә игътибар экранга. Бик матур чыгышлар. Зөлфия ханым, менә быелгы фестиваль конкурсының шартларына килгәндә, иң беренче сорау, бәлки инде ул бик күп тамашачыларыбызны кызыксындыра торгандыр, яшь чикләве нинди, кемнәр катнаша ала? Беләсезме, дөресен генә әйткәндә, 13 яшьтән 35-кә хәтле без аны шулай ничек әйтик, кыстык әзрәк, зур масштаблы түгел, чөнки безгә кирәк, ничек әйтим инде, менә күбесе кем эшлиләр, профессионал эшлиләр, кем укый, аларның менә алар әйтәләр, безгә менә шундый фестивальләр кирәк, менә шуның турында яшьләргә дип шуңа күрә багышлыйбыз. Балалар, гафу итегез, менә балалар, безнең 12 яшьлек бер кыз бар, шул хәтлек матур җырлый, миңа әнисе яза, теге заявка бирдек, алмадыгыз дип язалар. Мен әйтәм, нишләп алмадык? Чөнки безгә 13 тулагына дия декабрьдә. Мен әйтәм, 13 тулгач инде әйдәгез алабыз, катнашсын. Шуңа күрә без искәрмәләр барыбер бар дигән сүз, әйме? Бар инде. Кемдер шалтырата, менә бик үзем тыңладым. Хәзер безнең онлайн дигән булачак комиссия, без карыйбыз, кем безгә җибәрде. Инде Аллага шөкер шактый гына заявкалар килде. Шуларны хәзер эшкәртәбез, нитәбез һәм менә июльнең башында, Алла боерган булса, без аны карап жюрилар белән инде чакырабыз офлайнга. Офлайн безнең була, Алла бирсә, 9 сентябрьдә Сәйдәш культурный центрда.
үзәгендә, Сәйдәш үзәгендә. Шунда инде офлайннан без карыйбыз кем катнаша ала 23 октябрьдә опера һәм балет театрында, Муса Джалил театрында 23 октябрь гала концерт багышлана Әлфия Авзалованың 90 еллыгына. Әйе, безнең бит әле шундый түгәрәк дата быел. Шуңа күрә Димәк, менә тагын бер тапкыр тамашачыларыбызга аңлатып китик, 30 июньгә кадәр безнең гаризалар кабул итү этабы бара. Шуңа күрә инде бүген тәвәккәлисезме, иртәгәме, тизрәк яздырып җибәрегез. Бөтен мәгълүмат безнең инде экранда күрсәтелгән. Тизрәк эшләгез. Бу эшләрне дип әйтәсе килә. Көтеп калабыз тизрәк. Чөнки шул хәтле күп талантлы балалар, күп яшьләр. Мин аларны көтеп калам. Менә шулай да мин бер сорау бирәсем килә. Сез әйттегез, укый торган балалар, эшли торган кешеләр кирәк безгә дип инде, әйеме? Менә монда укый торган дигәндә инде бу димәк мәктәп укучылары безнең бит инде 100% катнаша ала дигән сүз, әлбәттә. Дөрес. Әйе, һәм инде шулай ук югары уку йортларында да укучылар, һәм инде шулай ук сез бүлә торгандырсыз инде профессиональ дәрәҗәдәге, һәм инде әле беренче адымнарын ясаучы балаларны да. Сез дөрес аңладыгыз. Нәкъ шулай эшлибез, Алла бирсә. Чөнки күбесе шалтырата, менә миңа 45 яшь, мин шундый матур җырлыйм. Мин аларны бөтенсен ничек әйтим инде. Бик ихтирам белән алар белән килешәм. Әмма ләкин менә шушы возрастной коридор дигән, менә шушы возрастной ценз, ул булырга тиеш, чөнки өлкәнрәк кешеләргә икенче конкурс фестивальләр бар. Шуңа күрә менә без шулай итеп уйладык. Уйлаштыгыз, ниятләдегез. Зөлфия апа, бәйгенең фестиваль конкурс дип тагын кабатлап әйтик инде, ул халыкара дәрәҗәдә уза. Һәм менә бу исеменә күрә җисеме дип әйтәр бит инде безнең халыкта. Нинди җырлар белән катнашып була? Менә ансын, менә беләсезме, күбесе аңламый, дөресен генә әйткәндә. Менә аңлатып китегез. Менә аңлатасым килә. Миңа күп кеше язалар социаль челтәрдә, алар сорыйлар. Менә мин урыс, мин рус телендә генә җырлый алам, татар телен. Миңа хәзер татар телендә бер җыр өйрәнергә кирәкме? Мин әйтәм, өйрәнсәгез бик яхшы булыр иде. Мин Екатеринбургтан, менә мин күрдем сезнең бәйге турында, ишеттем, барасым килә, мин әйтәм, килегез. Төрле Әлфия Авзалова 17 телдә җырлаган кеше. Шуңа күрә аның репертуарыннан гына түгел, төрле җырлар без аларны көтеп калабыз, беләсезме? Төрле телдә, чуаш телендәме, мари телендә дә әни җырлады, әрмән, грузин, инглиз, бөтен халыкара дигән сүз. Нәкъ менә шуңа туры килә. Аңлашылды. Зөлфия апа, менә сез үзегез бит инде әлеге фестиваль конкурста бик күп еллар жюри әгъзасы булып утырасыз. Менә безнең тамашачыларыбызга һәм инде әлеге фестивальдә катнашырга тәвәккәлләгән яшьләребезгә нәрсәгә игътибар итәргә киңәш итәр идегез? Иң башта, беләсезме, моң дигән әйберне онытмаска кирәк. Моң дигән сүз мелизматика дигән түгел бит инде. Менә шуны айырырга кирәк. Һәм мин шатланам әле, беләсезме, безнең яшьләр үзләре сайлап алалар шундый җырларны, борынгы татар, башкорт җырларын, беләсезме? Ул бит бик, беләсезме, шатландыра шундый репертуарлар. Чөнки безнең яшь кешеләр тыңлыйлар һәм тырышалар өйрәнергә, ничек аны җырларга. Әлфия Авзалованы тыңлап, Илһам Шакировны, Таһир Якуповны тыңлыйлар. Мин шуңа шул хәтлек шатмын. Беләсезме, ул безнең тарих, алар безнең шәхесләр. Шуңа күрә алар репертуарыннан теге моңлы, матур җырларны сайлап, менә
менә минем напутствие. Тагын нәрсә әйтер идегез? Көтіп қалабыз инде. Биюләр бит безнең бар. Безнең бит 3 номинация, беләсез, менә шуның турында оныттым әйтергә. Безнең хореография номинациясы бар. Анда ансамбльләр катнаша ала. Менә безнең 4 ансамбль заявка бирделәр. Бик кызык ансамбльләр, мин былай үзем генә карадым. Пока жюрисыз. Һәм безнең нәфис сүз, татар телендә, рус телендә менә нәфис сүз осталарын көтәбез. Менә нәфис сүз дигәндә монда шулай ук Әлфия Авзалова иҗаты турында сөйләргә тиеш булалармы алар? Юк. Юк, анда нәрсә телисез? Теләсә шигырь, теләсә мәсәлән. Үзек микән, берәр нинди пьесадан үзекме, ул шигырьме, ул ограничение дигән әйбер юк. Шуңа күрә матур биюләр, төрле халыкара биюләр. Безнең бит шул хәтлек Татарстанда күпме төрле халык яши. Шулай бит. Чуашлар, марилар, Горурлык хисләре алай, шуңа күрә әйтәм, бөтенесенә әйтәм, килегез, күрсәтегез үзегезнең иҗатыгызны. Без аны обязательно, ничек әйтим, biz аны билгеләячәксез әйе. Дөрес. Менә Зөлфия апа күпме тапкыр килегез, катнашыгыз. Без сезне көтәбез дип кат-кат әйтте, шуңа күрә монда инде катнашмый мөмкин түгел, хәтта үзем дә менә катнашырмын дип торам, Зөлфия апа. Әйдәгез, көтәбез. Чөнки беләсезме, Айзилә, дөресен генә әйткәндә, күп җырчылар миңа шалтыратты. Әйтәләр, Зөлфия апа, миңа мөмкинме? Әйтмим инде исемнәрен. Нишләп мөмкин түгел? Уже атаклы җырчы, уже аны беләләр, популяр җырчылар. Мен әйтәм, килегез. Алар әйтәләр, бик дәрәҗәле конкурс дип әйтәләр, инде минем өчен андый сүзләр бик шулай дөрес. Рәхәт йөрәгемә. Бу әйе чынлап та, чөнки Әлфия Авзалова исемендәге 3нче халыкара фестиваль конкурс лауреаты булу дигән сүз генә дә ул бит зур дәрәҗә. Һәм чынлап та бу беләсезме, монда теге катнашу, дөрес әйтмим, җиңүче булу хәтта беренче урында түгел. Әнәк менә катнашу, чөнки бу безнең мәдәни мирасыбызга бер менә үзеңнән өлеш кертү кебек. Дөрес. Менә бу бик яхшы булыр иде. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, Зөлфия ханым, безгә бүген килгәнегез өчен, һәм шулай безгә матур итеп Әлфия апабызның иҗаты турында тагын бер кат сөйләгәнегез өчен. Рәхмәт сезгә, үзегезгә бик зур рәхмәт. Көтеп калабыз. Сине көтәбез, Айзилә. Алла бирсә. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Тапшырыбызны Әлфия апабыз башкаруында матур җыр белән тәмамлыйбыз. Sağındım oğlumnu, başan koydurmun iken, selamet sügen yarım ettigen keymen, selamet tuğanlarıma. Sağındım oğlumnu, başan koydurmun iken, selamet sügen yarım ettigen keymen, selamet tuğanlarıma. İske düşer şul şaklar, yarım kaldı yırakta. Şatlıkları balaşakım, bəxtimni sinde tatım, ko'nglim sing'a tartar.